Яз җитте. Кояш көннән-көн югарырак күтәрелә, көннән-көн шәбрәк кыздыра башлады. Өй түбәләреннән боз сөңгеләре төштеләр. Төштеләр дә көмеш тамчылар булып чупылдаша-чупылдаша җиргә сикерделәр. Табигатьтәге язгы җанлану Хәбир күңелендә давыл кузгатты. Мәхәббәт тулы йөрәге Мәдинә янына көннән-көн көчлерәк ыргылды, уйлары канатланып гел Мәдинә янына очты. Ләкин яңа ел кичәсендәге очрашу гына Мәдинә белән якын мөнәсәбәткә керү өчен бик аз булып чыкты. Мәдинәне шактый еш очратып, исәнләшеп үтсә дә, туктатып сөйләшергә кая булса да чакырырга батырчылык итә алмады. Ә көннәр мәхәббәт һәм өмет, хыял һәм сагыш тулы көннәр үтә торды. Апрель азагы килде. Агачларда хуш исле бөреләр тулышты. Җәй килүен сизенгән яфраклар борынлап чыкты. Май бәйрәме җитте. Хәбир тагын Маяковкага килде. Тагын Фәхимә белән Мәдинәне очратты. Бу юлы Фәхимә аңа юри исе китмәгән төсле карады. Ләкин Мәдинә дә тиз генә кабынып китмәде. Өстәвенә бу юлы аның янында ниндидер егет бөтерелә иде. Хәбирдә көнчеллек хисе уянды. Ниһаять, аның түземлеге бетте. Күзлекле егет Мәдинәне вальска чакыргач, "Юк, сез минең белән танцевать итәсез", дип Мәдинәнең кулыннан тотты. Мәдинә егет белән китмәде, ләкин Хәбир белән дә танцевать итүдән баш тартты. Вальс беткәнче генә тәрәзә яңагына сөялеп торды да ишеккә таба атлады. Хәбир аңа иярде. "Сез кая?" "Өйгә." "Мин сезне озатам. Мәшәкатьләнмәгез. Мин үзем дә кайта беләм." Ләкин Хәбир соңыннан үзе дә гаҗәпләнгән әрсезлек белән Мәдинә артыннан китте. Фәхимәләрнең бүлмәсенә менеп җиткәч, Мәдинә Хәбирдән тизрәк котылырга ашыкты. "Ярый. Кушыгыз." "Юк, мин сезне озатам. Мин өйгә кайтмыйм, монда гына йоклыйм." Мәдинә кереп китте. Хәбир аны бер сәгатьтән артык көтте. Бу юлы ул карарында нык иде. Мәдинә чыннан да йокларга калса да, ишек төбеннән китмәскә, аның йокысын саклап, рыцарь кебек төн буе басып торырга булды. Йөрәгендә шәфкать хисе. Йокласын иде. Ләкин Мәдинә йокларга калмады. Ул чыкты һәм Хәбир аны озата китте. Таң шәүләсе төшкәч, урамнар буйлап алар бик озак бардылар. Мәдинә тротуарның бер кырыеннан, Хәбир икенчесеннән, сызылып таң ату һәм кояш чыгу вакытларын мактап, тикмәгә генә шагыйрьләр, ойга җитәрлек мәдхияләр язмаганнар икән. Бу вакытлар чыннан да табигатьнең иң шигъриятле, иң мәхәббәт минутлары икән. Хәбир бу гаҗәеп матурлыкны гомерендә беренче мәртәбә күргән кебек булды. Һәм сыкланып бетә алмады. Кояш чыгу вакыты. Бу минутларда табигатькә ни була? Тирә-юнь нинди серлелек белән тула? Ни өчен бу вакыт акыл хыялга, йөрәк хисләргә омтыла? Яңа борынлап чыккан яфраклар исе тулы, йомшак нурларда назланып коенучы тирә-юнь мәхәббәт өчен нинди шәп эксперимент. Хәбир сөйләшә алмады. Күңеле шатлык, наз һәм иркәлек белән мөлдерәмә булса да, теле дәшмәде. Күзенә йокы кермәгән төннәрдә хыялында мең мәртәбә кабатланган мәхәббәт сүзләре, дуга итеп ятлаган сүзләр әллә кая киткәннәр, онытылганнар, җуелганнар кебек иде. Ләкин менә шул хыялга һәм хисләргә бирелеп, мәхәббәт шатлыгыннан, табигать матурлыгыннан исереп, үзеннән бер генә адым читтәрәк атлаган Мәдинәгә күтәрелеп карарга да кыймыйча бару нинди
Рәхәт. Шулай гел-гел барсаң иде. Сөйләшүнең кирәге дә юк хәтта. Бу рәхәтлек булай да мөлдерәп тулган. Аның бөтен татлылыгын тою өчен дәшмәү кирәк. Әнә таң яктысыннан зәңгәрләнгән күктә гашыйкларның мәңгелек сердәше ай йөзә. Ул моны меңнәр, мең еллар элек тә нәкъ шулай йөзгәндер. Менә йомшак таң җил исеп куйды, агач кәүсәләренә килеп кагылды да, яфракларны селкетергә дә көче җитмичә арып егылды. Син күрәсеңме, Мәдинә? Дөнья бит нинди матур. Алар кайтып җиттеләр. Мәдинә капка тимеренә басты да Хәбиргә таба борылды. Ярый. Сау бул. Хәбир каушап калды. Бу бергә кайтуның шундый тиз үтеп китүен, Мәдинә белән аерылышу минутларының шулай тиз килеп җитүен ул көтмәгән иде. Казан урыннары нинди кыска. Хәбирнең хыяллары нинди озын. Ашыкмагыз әле, диде Хәбир, чак аңлашырлык итеп, һәм яңадан телсез калды. Мин сезне телегезне йоткансыз мәллә дип уйлаган идем. Сөйләшә беләс икән ләбаса, диде Мәдинә елмаеп. Аннан тагын да җиттирәк өстәде. Ярый, барыгыз, кайтыгыз инде. Өйегездә дә борчыла торганнардыр. Рәхмәт озатуыгызга. Тагын аз гына торыгыз. Бер генә минут, диде Хәбир. Һәм Мәдинәнең капка тимеренә сузылган кулын тотты. Берничә мизгел шул хәлдә торганнан соң Хәбир аны ике кулы белән учлап Мәдинәнең күзләренә карады. Ниһаять, карашлар очраштылар. Мәдинә тиз-тиз кулын тартып алды. Бүген дәрескә барасы юк бит. Юкларга вакыт күп бит әле. Демонстрация. Сез чыгасызмы? Белмим. Хәбирнең чыгыгыз, мин дә демонстрациядә булам дип әйтәсе килде, ләкин әйтә алмады. Яңадан тынып калды. Сүзе бетепме? Юк, аның сүзе дөнья хәтле, тик ничек сөйләп бетерергә? Ничегрәк итеп башлап җибәрергә? Шулай шактый сузылган сүзлекне Мәдинә үзе бозды. Сез нигә булай эшлисез? Хәбир төшенеп җитмәде. Ничек? Менә шулай. Ул тагын да берни дә аңламады. Ничек? Дип янә кабатлап сорады. Фәхимә белән шаярасыз. Хәбирнең башына балта түтәсе белән суккан кебек булды. Ничек? Улмы шаяра? Фәхимә беләнме? Ни дип әйтергә дә җавап бирергә белмичә яңадан сорады. Ничек шаяра? Менә шулай. Фәхимә сезне ярата, сез аның белән уйныйсыз. Мине озата килдегез. Нигә кирәк инде бу? Юк, сез белмисез, Мәдинә. Беләм шул. Дөрес, ул миңа үзенең сезне яратуын әйтмәде, ләкин күренә бит. Сез берни дә белмисез, Мәдинә. Телисезме, сөйләп бирәм. Чын дөресендә сөйләп бирәм. Вакыт үткәрү кирәк түгел. Булай да аңлашыла. Икенче булай эшләмәгез. Ярыймы? Хәзер, Мәдинә, хушыгыз. Мәдинә капканы ачып керә башлады. Ләкин мин сезне яратам, дип кычкырып җибәрде Хәбир. Бөтен урамга яңгыратып. Аннары әйткән сүзләренең мәгънәсенә төшенгәч, үзе дә аптырап китте. Мәдинә ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Хәбиргә борылып, Хәбир үзен ут эчендә кебек хис итте. Бит алмалары үзенә сизелерлек булып кызардылар, иреннәре бер ачылды, бер ябылды. Әйтәсе сүзләре тел очында гына, ләкин Мәдинә яңадан капка тимеренә үрелде. Ниһаять Хәбир телгә килде. Сүзләре арпеджио авазлары кебек бер-берсенә кушылып, бер-берсе белән тоташып, мөхәббәт аккордларына әйләнделәр. Әйе,
Мәдинә, мин сезне яратам. Мин сезне 1 ел инде яратам. Исегездәме? Китапханәдә. Узган ел. Фәхимә белән. Шунда сез миннән сәгатегез юкмы дип сорадыгыз. Сез инде моны оныткансыздыр да бәлки. Ләкин мин онытмадым. Менә шунда мин сезне беренче мәртәбә күрдем һәм яраттым. Әйе. Бер күрүдән яраттым. Фәхимәне минем яратканым юк. Минем сезне яратуыма сез гаепле булмаган кебек, Фәхимәнең миңа гашыйк булуында минем гаебем юк. Мин сезне яратам. Тик сезне генә. Ничек яратуымны аңлатып бирү өчен мин сүз таба алмыйм. Аңлата белмим мин. Тик мин сезнең өчен үләргә дә риза. Әйтегез генә. Хәбир туктады. Кинәт аңа искиткеч җиңел булып китте. Ойлары буе басып торган авыр таш төште. Нигә? Туктадыгыз? Диде Мәдинә калтыранып. Теләсәгез, мин хәзер көне буе, ай буе мәңге сөйләп тора алам. Миңа хәзер тел ачкычы да килде. Мәдинә Хәбиргә карады. Ул күзләрен аска текәгән, агарынып киткән йөзендә кып-кызыл булып иреннәре генә яна. Китегез, дип пышылдады ул, аска караган килеш. Һәм кып-кызыл иреннәре шак кына ачылган хәлдә хәрәкәтсез калдылар. Башта сез керегез. Тыныч йокы сезгә. Тик белегез, мин бу капка төбендә үземнең өметемне калдырам. Кешеләргә булган иң изге нәрсәне мин аны сезгә калдырам. Сез алыгыз аны. Мин сезнең аны капка төбендә калдырмауыгызны, үзегез белән алып керүегезне үтенәм. Мәдинә тагын берничә секунд икеләнеп торды да, Хәбиргә күтәрелеп карамастан акрын гына капканы ачты. Акрын гына атлап кереп китте. Хәбир аның торган саен ишая барган аяк тавышларын ишетте. Йөгерә-йөгерә баскычтан менүен тыңлап торды. Менә ул тиз генә ишек шакыды эштән. Кем ул? Дип сорадылар. Күрәсең, Мәдинә калтыранган тавыш белән мин диде. Аннары ишек ачылды, ишек ябылды, шапылдап келә төште. Хәбир кайтырга борылды. Ләкин аның өйгә кайтасы, шушы иртәнге кояш нурларына иркәләнгән урамнардан керәсе һич тә килмәде. Әллә нинди бер экстазга бирелеп, ул бик озак каңгырып йөрде. Һәм һәр җирдә, тирәк агачларының хуш исле яфракларында да, Кабан күле өстендә уйнаган кояш нурларында да, һавада да, зәңгәр күккә эленгән ап-ак болытларда да Мәдинәнең кып-кызыл, чак кына ачылып торган иреннәрен